Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga bir salata ko'rsatib ketaman. Bu salata kabachka bilan sabzidan qilinadi. Buni azgina biz tovada qizdiramiz. Kabachki bilan markovkani biz uni to'rka orqali o'tkaramiz. Bu salatı soğandan keyin katı napitkalar yanında ili araklar içken yanında bir güzel çıraylı zakuska bu. Bunun için biz alabız 2 kabaçki, 2 sabzı törkadan ötkerabız ikisinde, 2 kaşık mayonez, 1 buçuk petruşka, 3-4 dolka çiznok, kızıl kalampırı, İyi tuz. Bunda işe bir görüz yangak gerek buladı. Buna mayımızı aldık. Tabağa 3 kaşık biz üsümlük maya koyduk. Stalovi kaşık. Hazır sabzımızı azgina kızdırabız da. Üstüne kabaçkini koyup. Anı da törkadan ütkerdik. Ben ikteden aldım. Kotta'dan. Buna şunaka buladı. Buna bir 5 minuttan 10 минут кача тамит итабыз. Кичкене генә агондә утта бик нык булмасын. Хәзер менә аны суытып, салатницага куябыз да, заправлять итә башлайбыз. Монда безнең 3 долька чеснок, кин 1 пучок укробыбызны куябыз. Мәйдә-мәйдә кисәбез барын. Монда анда күрсәтмәгән идем, менә бер горис яңгак кирәк булады. Кейен кушабыз монда тоз, кызыл каламбер. Без ише куштык ачы каламбер. 2-3 кашык монда майонез кирәк булады. Катык белән булса да заправить итсәгез булады бу салат. Кейен суынганнан кейен Мына без алып куябыз беренче холодильникка. Суынгандан кийин бу салат шундай гүзәл, чирайлы, татлы булады. Әгәр кабачкидан нама кыла дигән, нама кылырга белмәгән апа сиңелләргә мына мондай салатны мин кылып күрешегезне сорар идем. Мин сезләрне барыгызны да чакырамын. YouTube каналыма Султан Сулейман таамларына килегез, күрегез, абона булыгыз, лайк куегыз. Уң кулында пәстә анда айнача бар. YouTube дип язылган. Бассагыз минем каналыма кирәсез, киләсез, күрегез, абона булыгыз, лайк куегыз.